Гайет намазы гади намазлар кебек укыла. Әмма анда азан һәм камәтләр әйтү юк. Кояш чыгып 1-15 минутлап вакыт үткәч, намаз вакыты керә һәм зәвалгә кадәр аның вакыты дәвам итә. Гайет намазы 2 рәкъәттән тора. Беренче рәкъәттә кеше тәкбиратул ихрам әйткәч, Аллаһу әкбәр дип, шуннан соң тагын 6 тапкыр Аллаһу әкбәр дип әйтә. Шуннан соң Фатиха сүрәсе, аннан соң Әл-А'ла сүрәсен укый. Шуннан рукуга ва сәҗдәгә төшеп, икенче рәкъәткә менә. Икенче рәкъәткә менгәндә Аллаһу әкбәр дип әйтә һәм тагын 5 тапкыр тәкбир Аллаһу әкбәр дип 5 тапкыр әйтә. Шуннан соң Фатиха һәм Ашия сүрәсен укып, рукуг сәҗдәгә төшеп, тәшәһхүд белән, сәлам белән шушы намазны бетерә. Намаздан соң бер нинди дә хутбә уку юк. Гайет көненең сөннәтләреннән гысөл алу, матур киенү, хуш исле майлар сибү, ифтар кылу намаз укыр алдыннан һәм тәкбирләр әйтү. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, ла илаһа илляллаһ, валлаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, ва лиллаһил хәмд. Һәм бер-береңне котлау. Аллаһ субхана ва тааля сездән һәм бездән барлык изге гамәлләребезне кабул итсен.